Hayırlı gün, hayırlı kеш, hayırlı erте, кімге нешек? Саламатсыз ба? Исәннәрмесез? Менә әни мәрхүм әйткән сүзләрен онытып, һаман искә төшерә алмыйм. Шуннан башлап җибәрәм дип йөрим, бер йөрешкән кыз ул миңа вакытында өйләнешем дигәнем. Кияүгә чык дисәм, ул әйтә: "Юк" ди. Монда шу җи дип әйтәләр, бездә "е" дип. Bizde күрше районда татарлар тулышчанда авыл татар, алар да "жи" дип әйтәләр. Шул миңа халык әйтемен китерде. Күргәннән, күрмәгәннән күрәсе килә, күргәннән елысы килә дип. Менә мин бүген интернетка кирип карасам, Одессада хатта 17 градус не барысы. Салкынча ди, суда салкын ди, диңгез янында берәү дә юк. Дулкыннар анда хатта. Бара-бара әзрәк елта, мин әнә 4нче елны хатта булган идем. Румыниядә анда да без бардык. Шул август ахырында я сентябрь башында бераз салкын әйтәләр, соң бераз әзрәк елта. Шул укаларны теге бабилеты дип атыйлар, шул килгән була мәллә. Бездә инде бу айның ахырында я октябрь башында дип әйтәләр теге синоптиклар хатта. Синоптик ул латыньмы? Тиленнән һәммәсе риза дигән икән менә. Ризалашалар да менә шушы фикер белән, шуңа күрә синоптик атыйлар икән. Шуннан килгән ул. Хатта ул латыннан күп сүзләр килгән. Мин альма матер дигәнем, хатта тагы да хатта җигән дигән ул шул конский упряжь. Мин латыннан эзләдем, инде сүзлектән таба алмадым. Ну, алар хакында әңгәмә түгел бүген. Әңгәмә һаман шул урысын әйтеме бар, тәрҗемә итеп карыйм әле. Кем нәрсә хакында битләгән кешеме һәр чакта мунча хакында ди. Шул кебек мин менә һаман кызыксынам, карыйм. Инде кайда ничек мин элек, мәсәлән, 2 ел элек Казанда Бөтен дөнья конгрессы булды, шунда 8нче съезды булды хатта. Анда бер татар хатны шул нидән Флорида штат Майамидан булып чыкты хатта. Инде ирләр белән, кайсылар белән сөйләште, миннән курыкты сөйләшергә, ничектер нәрсәдер. Мине уйлап куйдым, инде бу инде курка. Анарга мәсәлән кеше өйләнеп шунда барып торасы килә дип, нәрсәме дип, әллә ул курыкты, теге улакта инде мөнәсәбәтләр бозылды. Инде дөньяда бүткән нәрсә үзгәрде. 2 ел элек беләсез инде хәлләрен, нинди вакыйгаларда бәйләнештә ул. Шуңа күрә бәлки ул үзен күрсәтәс килмәгәндер, чөнки миндә видеокамера түгел, бәлки төшерәм бит ул. Интервью алам дигәнем. Ул бәлки шикләнгәндер, анда кайткач сорарлар, нинди максат белән бардың анда, шулай дип. Мин ул теге Флорида, ягъни Майами, ул теге киноны карагансыздыр әле ул. Кайдадыр чыккан, хатта алманнар, ягъни Германиядә да ремейк ясаганнар, Франциядә ремейк ясаганнармы? Булар Америкада, Франциядә чыгар, Алманиядә чыгарганнар бу киноны вакытында. Шунасын Франция ремейк ясаганмы? Уңышсыз, менә Америкада ремейк ясаганнар да. Джазда гел кызлар гына, ягъни джазе только девушек, оригинал үзенең исеме некоторые любят погорячее дигән. Шундый хатта ул исемле. Шунда хатта анда инде беләсез, танылган җырчы, әле президент Кеннеди белән мәхәббәт корып бергән, шундый хатта тагы кемнәр шуны әйтәс килә, анда күрсәтәләр, булар кыш көнне суыкта өшеп поездга утыралар да Майамига баралар, анда җәй. Мин аптырап гел уйлыйдыр, әйтәм. Ул бәлки шул океанның җылы теге агым бар, течение, шул нәрсә, шул бәлки шуннан җылы су килеп торадыр, тагы нәрсәдер. Инде миңа ул тыелды бер оҗмах кебек. Мин уйлап торам, бәрибер инде алай түгелдер дип кызыксынып, журналист буларак мин шикләнәм бөтен нәрсәдән, яхшысыннан да, яманнан да. Яманны бәлки алай яман түгелдер дип, яхшыны бәлки алай бик яхшы түгелдер дип, журналист буларак шикләнеп тикшерә башлыйм. Анда дымлы ди, хатта берсе Америкада торганны алар ди күчмә булып йөриләр, шунда торган кешеләр, хатта алар сөйләдем инде, эшләп торганда акчалары җитеп тора, соңыннан җитми, шуңа күрә алар хатта йортларын сатып җибәрәләр дә, теге трейлермы шундыйны куялар да, шуның белән сәяхәт кылып йөриләр, хатта бөтен җирдә ди, аларны инде
арзанырақ. Аларда хатта кайсы вакытта 200 000 долларга төшәди. Булай 300 иң арзаны йорты бина төзергә сатып алырга 300 000 доллар ди хатта. Кемдер әйтә миллионга кадәр ди. Кемгә ничек инде шулай. Шул менә нәрсә әйтәсем килә җәмәгать. Ул менә шул кемдер әйткән, икенчесен карадым, өченчесен карадым. Инде урыс әйтә наус наматал. Инде мыекка урап куйдым инде. Мәсәлән, күрсәттеләр кино, ана сериал булды. Убойные силы дигән, анда алар шул теге нәрсә Лос-Анджелеска хатта бардылар. Һәм шул океанда да су кирделәр хатта. Анда бер мәгълүмат юк менә. Ул шунда торган кешеләр яза, салкынча су бигрәк ди, су киреп булмый ди, булай яшәргә була ди, алай ди, һава дымлы түгел, менә хатта су салкын бик ди, анда ди ниләр ди, шул океанның нәрсә дип әйтәләр, дулкыннары бик зур ди, салкын су, салкын шуңа күрә ди, анда тик булай яшәргә була ди, әмма кем суда йөзәргә ярата, анарга инде ярамас бәлки дип. Флорида, хатта Майамины икенче төрле. Анда бит инде барганнар кыш көнне. Мин инде уйлап торам, кыш көнне кояш аз гына була күктә. Ничә сагать ни барсы кайсы вакытта, ничек алар инде канагатмы шулма дип төрлесен сораулар әле әйтәләр. Бер акылсыз шул хәтле сорау бирерди, 100 акыллы кешеләрдә шул җавап бирә алмасы. Шул кебек мин инде тикшерергә тырышам. Анда шунда дымлы ди, бик дымлы, җылы ди, әмма бик дымлы ди, су йылы, әмма анда да ди, нидә ди, су буенда ди, крокодил хатта йөри ди, шулай мөдриме, йыланнармы хатта ди, диңгездә анда ди, хатта акулалар килеп, хатта киләләр шулай инде ди. Менә ничек? Безнең кешегә ошап булмый инде, ничек нитсәң дә, әйтсәң дә. Шуны мин, мәсәлән, төрлечә берсе ничек әйтә, икенче нәрсәсе тыңлап торам да, шулай нәтиҗә әйтергә торам. Менә бит бара кеше мәсәлән ул. Кемдер яри ул менә күчмә кебек, тегендә йөри, монда йөри, гомер буена тик әни мәрхүм әйтә, күтенә урын тапмый. Шул кебек күтенә урын тапмыйчы ул, хатта төрле төбәкләргә барып йөри. Шуны итәләр. Кемдер килә дә урнаша тора гомер буена. Мин әле вакытында уйлаган, шулай әйттем бит менә. Бер чыгарышта менә хатта ул Америкада килгән, мин менә кызыксындырган, мин уйлап торам, әйтәм, мин машина йөртергә яратмыйм да, кулдан да килми, минем хатта туганнар менә Овен дигән бар, сарык ягъни, аларның созвездие. Бер туганнарыбыз. Алар машина йөртәләр, яхшы гына уңай кулдан килә. Калганнары юк, бер абыем хатта әйтте, игътибар итәләр ди, кара ди. Алар ди менә шул машина йөртә беләләр, хатта һәр кайсында бар, без ди калганнар ди. Хак сүз, без 8 малай. Одессада 2 абыем, алар берсе инде водолей дип атыйлар, су кыярмы, икенчесе ул вафат булды. Ул да машина да алмады, хатта лесопедтә генә йөрде мотор белән соңыдан. Бер нәрсә алмады. Икенчесе теге полковник булган, ул октябрь айында туган көне булды. Нәрсә булды инде, белмим аның. Нинди ул нәрсә инде, хатта шул да юк, миндә юк. Мәсәлән, стрелец тагы кемдер бездә бар шулай. Авылда ул майда туган дева, менә Овен булганнар бер 3-ме, 4-ме, 3-ме без. Аз дигәндә 3 хатта, аз дигәндә 3. Аларны беләм. Алар машинада, җилбердә йөриләр. Машинаны алыштырып нитеп торалар. Мәк ине. Шул кебек. Мәсәлән, ул кеше кайсы вакытта менә бара да урнаша. Тора бирә, кемдә мин дә уйланмыйм, әйтәм, мин барсам, кайда барам? Я Нью-Йоркка, анда метро эшләп тора. Автобуслар сирәк бу юк ди анда. Мәсәлән, я Сан-Франциско, башка Сан-Францискомы юк, Лос-Анджелес әйттеләр. Мәсәлән, шуны уйладым әйтәм. Ул төрле ягын кеше уйларга тиеш. Менә җәйнең дә рәхәте бар, кышның да рәхәте бар. Һәр кайсы менә кемдер кышны нигәдер ярата, мин җәйне яратам. Салкынча булса да, барыбер җәй инде мәсәлән. Кем яз көнне ярата, язны, кем көзне, кем эссе дип хатта ачу килә, мин эссене тирләп, рәхәтләнеп йөрим, тиле. Урыс әйтә, пар костей не ломит ди. Шуңа күрә
Жай көнне тирләп, рәхәтләнеп йөрисең. Кемдер түзә алмый. Әле мин менә шушы бу тарафта, мәсәлән, мунча, шунда әле салкын тигәч 1,5 ай чирләдем дә, төзелә башлагач, барып калган теге авыру нәрсә бар, шуларны себерке белән куым дип барган идем. Шабындым, чыксам, бу этләр инде бүтән сүз табып табылмыйларга. Ачып куйганнар тәрәзә урадына, салкын. Яри көндез ул, ау кич белән салкын. Мин әйтәм, сез ни мактанасыз, без мунча яратабыз, нәрсә дип, үзегез әйтәм, салкын яратасыз. Мактанып әллә кем булып керәсез шунда нигә? Парилкага. Менә мин әйтәм, мин аны чыктым, мин менә монда тир басып торса яхшы, чөнки берсе әле миңа таныш әйткән иде, мин ди мунча җылысы белән өйгә кайтам ди. Шуның кебек мунча җылысы белән өйгә кайтырга ул нәрсә ни файдасы бар? Син тәрәзәдән салкын бәрде дә, я ширләп киттең, я суынып кайттың. Суынга шәй кебек ул. Хатта шуны әйтәсем килә. Тагыла бүген әле бер хәзрәт килгән иде, үзен кайгыларын уртаклашып сөйләп шәй эчеп утырдык. Шунда мин ниндидер бер яхшы фикер туды, мин дә шул ук әйттем. Анарга мен әйтәм, менә кеше, мәсәлән, тора, ул пилмән кебек. Бүтән су бар бит инде, шурпасы, мәсәлән. Ул бер шурпада пешә, анда итнең исе дә юк, мәсәлән, анда ул үзенең теге тәмен бирә шунда. Икенчесе, хатта икенче үзенең туган халкының арасында тора, ул шул теге шурпасын тәмен кабул итә дә, бу үзенең пилмәнен итнә өстәлә, камыры тәмле була да, пилмәне тәмле. Шуның кебек әйтәм, без бит әйтәм, ничтә булса, жан килешәме, юкмы, жан тартмаса да кан тарта дип, әмма шул әйтәсем килә, үз халык арасында торсаң, бер яктан яхшылары бар, аны белергә кирәк. Шын менә шул сәләтләре халкыбызның һәм атмосфера үзе икенче төрле. Ничектер әле вакытында мин Екатеринбургта уккан чакта хатта әйтәм, менә Татарстандагы торган кешеләр бәхет икән, үзен туган ягында торалар, рәхәтләнеп. Ул аңламый кеше. Менә кеше дөньяга килә, 2 аягы бар, 2 кулы бар, һәммәсе 2 колагы, 2 күзе, бит нәрсәсе бар. Кемдер туа, мәсәлән, астагфирулла сакласын, берсе генә кулым аяк. Ул бит бүтәннәрдән көнләшеп зарлана, менә нигә берәү генә дип. Кеше булганда кадерен белми. Шуң кебек ул халык арасында тора, үзенең аңламый ул. Әле бер Прибалтикадагы язучы язган үзенең туган ягын хакында, ул ди, син ди һава кебек ди, син менә сулаганда сине сизмим, сине. Җитми балса, мин ди тын кысылып, хатта шул авыр кичерәм ди. Шуң кебек ул ди, син туган якмы нәрсән дип әйтә, шул мин китеп калсам бер якка ди, менә шулай. Ул сагындыра ди, хатта шулай ди. Ансы да бар. Әле мин Оренбург өлкәсендә туып үскән кеше, Екатеринбургта 5 ел, шунасын килсәм, Татарстанга анда да ничә ел буена урын таба алмыйча. Соңдан бераз ничектер ияләшә башладым. Күрдегезме менә хатта? Нәрсә әйтәсем килгән? Шул кайсы вакытта шул аларның видеоларын карагач, Америка хакында уйлап торасың, менә шуны әйтергә кирәк, моны әйтергә кирәк. Әмма теге камераны ачып җибәрсәң, ул хатта онытылып китә. Минемчә, яхшысында яманда әйтергә кирәк. Кеше, мәсәлән, үзе сайлый, карый, килешәме, юкмы, әле барып кына бераз тора, әле вакытында, беләсезме, кызык шундый мизгел булган, әле революциясын бик күп халык, шуның арасында интеллигенция, инде халык зыялылары хатта дип татарча әйтсәң, шулар танылган адәмнәр, шәхесләр хатта Европага киткән, Көнбатышка киткән, аларны тырышканнар, бер зур сәясәт булган хөкүмәт хакыннан, шул Горькийны чакыртып алып, Купринны чакыртып алып, Рахманин инде китеп калган соңыдан Америкага, такымнар төрле-төрле, шунда әйтәсем килә, аларны күбесен кайтыгыз, хатта түге никдә кайткан бит әле Марина Цветаева, мәсәлән, Алабугада җирләнгән, ул үзенә кул салган, хатта асылган, анда безне күрсәткәннәр, менә агачы гына калган, йорты икенче. Ул да, мәсәлән, вакытында иренә кайтканмы, шуннан әйдә дип кайткан. Монда инде аны канәгатьләндермәгән инде шартлар. Шулар, мәсәлән. Шул кебек. Берәүләре киткән вакытында инде ул хатларны тикшерделәр дип, шуңа күрә әйткән
Бізде қызыл нәрсе инде қора деп айталар, чернилны бізде татарша қора деп айталар, чернилны. Шул қызыл қора белән сезгә җавап язырбыз. Шунда килмәгез дип, мәсәлән, килмәгез дип язырмын ди. Шул аңлаттыра сез. Без турыдан-туры сезгә яза алмыйм, чөнки алар яза алмыйбыз, чөнки ул теге тикшерәләр, төрле хезмәт кешеләре, төрле шундый хезмәт кешеләре инде бар бит инде. Булар киткән СССРга хатта шунасын торалар, бер вакыттан алардан хат килә. Анау-монау шулай булай, бөтен яхшы, һәммәсе безгә ошады, бик яхшы, менә монда тормыш бик оҗмах кебек, һәммәсе ошый, тамак тук, кием, үз киемебез бар, Аллага шөкер, хезмәт хакын күп итеп түлиләр, безгә тора торган җире дә бирәләр, хөкүмәт бушлай, монда берсен хөрмәт итәләр, бер-берсен рәнҗетмиләр, шулай күп ятканда, бер бит тутырганнар да, астында язганнар, тик менә бер генә җитмәгән җире бар, кызыл кара монда юк, дефицит сатылмый дип язганнар. Алла инде тегендә, теге якта чит илдә аңлаганнар инде бөтен нәрсәне. Шу кебек ул тикшерү, кайдандыр теге нәрсә тикшереп алдан җибәрәләр. Ни кораллы мәсәлән, гаскәрләрдә булса алдан җибәрәләр тикшергә. Шу кебек тормышта да ул барып, ул әйтәләр, теге ди, син сәяхәт кылганны иммиграция белән ни бутама ди. Шу кебек барып, авыр хәлдә яшәп, ничек икән шулай дип, хатта мин вакытында да әле Рытхевны укып әйтәм, Чукотканда чумларга барам, романтика шулай. Соңдан инде карасам, анда хатта Уйлен дигән төшкә кергән дә дисә була. Юк, бер нәрсәсе юк ална. Менә бездә ямсыз көн, шул кебек. Халык аны кача, буштан-бушка качмас иде. Элек СССР чорында хатта 150 мең кеше торган. Хәзер ни барсы 47 мең. Мин аны чагыштырып караган идем. Татарстан мәсәлән 10 тапкыр азрак ни күләме территориясе Чукотка караганда. Татарстанда 4 миллион халык тора. Анда 10 тапкыр зуррак булгач территориясе мәсәлән 40 миллион халык. Менә булай дип уйлыйбыз инде. Идеяме нәрсә дип әйтәләр? В принципе, в идеале дип әйтәләр урысча инде. Мәсәлән 40 миллион. Күп мында тора 47 мең кеше. Яхшы булса, һәммәсе шунда барый, бит ул Россия күләмендә бит 3нче урында хезмәт хакы буенча. Мәсәлән, 1нче Мәскәү, 2нче Петербург, 3нче Чукотка ди хатта. Берәүдә чапмый. Монда да мәсәлән мин тагы кайсы җилләр тыңлап торам да, күп нәрсәне сөйли. Ул әйтә, телне өйрәнсәң, шунда син 2нче ни алырга кирәк сиңа ди хатта. Билим ди, югары билим кирәк ди. Аны алдыннан телне өйрәнергә, телне син инде дөрес белмәсәң, хатта син шикләнеп эштә таба алмыйсың. Тегеләй булай нәрсә, анда тел белмәсәң шулай ди. Кайда өйрәнергә сиңа хатта? Менә без Төркиягә барабыз, төрекләр, алар кардәшләребез ачыктан ачык син белән сөйләшәләр. Син анда алар белән сөйләшеп телне ятлап аласың да, камилләштерәсең билимеңне, төрк телен хатта. Америкада юк алар ди. Күршеңдә хатта шул исәнләшә дә, яхшымы, сау бул дидәләр куялар. Кайда өйрәнергә? Телне белмәсәң, син анда кеше түгел хатта ди. Шул мин аны уйлап тордым инде. Мин алман телен битердем дә, ни 5-легә тапшырам дигән, мин әйтәм 5-легә тапшырам, дәүләт имтиханын әгәр дә миңа барып практикага җибәрсәгез. Ул вакытта җәмәгать ГДР булды, ФРГга түгел, ГДР инде социалистик ил хатта. Мен әйтәм, мин дәүләт имтиханын тапшырам 5-легә, әгәр дә миңа барып шунда ничек урысча закрепить знание дип. Бар идем әйтәм. Юк ди, бездә менә спутник теге сәяхәт оешмасы анда бар, хатта алар аркылы тик барып Германияга барып кайтырга була. Мен не кирәк анда әйтәм. Юк, шулай 4-кә тик тапшырдым. Хәзердә әле күп сүзне беләм, хатта аны Екатеринбургта анда мәчеттә килделәр, ураза вакытны чакыралар, авыз ачтырырга, шунда хатта ифтарга төрле кешеләрне, хатта Алманиянең илчесен, ген консулында алар чакырдылар, сөйләшеп утырдык. Ул әйтә, алман телен яхшы беләсең. Әйтәм, хәзер инде алай түгел, инде кызганычка каршы күп сүзләр онытылды дидем. Шул менә. Инде
мен инглиз тілін білмейдірем. Хатта Сахалиннан қайтып келгенде Хабар шәһәрендә кіріп, урамда кетіп баралар. Мен айтам, айтқа керек, excuse me, where I from, шулай нәрсе деп дерге аларға. Мен бит білмейм. Енді аларны адрес, мен айтам, сұрадым, Deutschland, жоқ де, United States де. Мен уақытта хатта ол Америка екен, шулай аталғанда білмедім. Қаян білем, United States. Айтсалар of America деп. Шунасы енді тағы нәрсе, бір-екі сөз жемләт неттігді, шунасы мен аға адрес деп сұрадым, алар мен yazып берді, қайдандар келгенлер. Асыңнан өзлері хатта шул Аризонадан келіп, анда сөйләшергә буладыр, мәселен, сұраштырға буладыр, тігілей бұлай. Алар енді біздің яққа келіп, тігі біздің ауылны қарап, біздің үйлеріне қарап, ойлағанлардыр, халық бақытсыз яшы деп. Мен әгер де ол хөкүмәт тарафынан ярдәм келіп тұрса, ихтибары көп болса, Африкаға бик көп ихтибар болды. Біздің қызғанышқа қаршы өзінің халқына аз болды. Ихтибары көбейіп тұрса, ол менің ауыл гүрләп тұры революция болмаса, анда хатта гүрләп сәудәгәрләрін шәһәре болып, шәһәрні әверләп, ол шунды кең көлемдә үсіп барыры хатта. Хәзер бүтін халық қашып бара, юк іш көпір бір инде шул хайыршы нәрсе инде. Бізде әйтәләр, шул хайыршы бір көпір шул жетмей, шул булмагач іш юк. Корейслар келіп қарбыз қауын үстірмей, шуңа көрә аларға 45 тонналық машинаны уздырға керек, мында 4-5 тонналық тігі хатта шул тігі нелер бар. Харби хезмәткәрләре машинасына үтә бит, шундай понтонный көпір ясаган да куйган, яз көннән җыеп алалар да, яңадан инде сүтеп алалар да, буз сашыгач инде яңадан куялар хатта. Ул 4-5 тонна не барсы тота. Карбызлар белән бик күп кирәк. Тирә яктагы бүтән авыллар карбыз кавын үстерә. Елга булмаса да безнең авыл янында 2 елга, әмма шуңа карамастан су күп. Bir yılgadan bigrak şişme su, şista, saf su yok. Үстеріп болмай, шуңа күрә корейслар меңа жауап берді, шулай деп хатта. Ауылдағы енді бір элек сельсовет эшләгән әйткән, ул хата инде сөйләде миңа, ул кагаз, рөхсәт, әллә нәрсә дип әйтәләр, рөхсәт кагазы. Корейслар әйе күперләрегез юк, шуңа күрә без анда эшләмибез дип. Эш юк, кеше юк, кашып бара. Мәктәптәге бала азайып бара, әбиләр теге дөньяга китеп бара, яшьләр шәһәргә китеп бара, шулай авыл битеп бара. Элек 1000 кеше тордымы, хәзер 400 кеше не барса калды. Менә җәмәгать шул аларда да бар. Хатта беләсез инде Чикагомы, хатта оныттым инде кызганычка каршы Детройтмы, Детройтер бәлки. Аларда элек гүрләп торган җитештергәннәр әллә авыр йөк машиналарын нәрсәме, соңдан хатта шәһәре бетә башлаган аларның. Эш булмаган, шуңа күрә хәзер ярты миллион не барсы бер мизгел булды. Игълан иткәннәр хатта фатирларны $1 саталар имеш. Менә шулай игълан иткәннәр. Халыктыр. Юк, анда Детройтны бигрәк яманлыйлар, анда җинаятьчелек бик көчле ди шунда. Куркыныч анда хатта ди, хәзер хатта Нью-Йоркта да шулай ди. Бигрәк теге бомшлар ди, алар әшәкләнеп ди. Бүтін жерде хатта шул теге шатыр палаткалар куйып ди, бүтін жерде хуҗа булып, анда ди сине хатта урамда ди ул синә бернәрсә теләнә, бәйләнәләр, бирмәсәң хатта килеп син теге шприц бар ди, ул ди шприц бернәрсә яман шир белән нидидер була ди, төрле ширләр, шуны ди кадарга да мөмкин ул сиңа ди ихтимал диләрме, әйе, шул ди хатта, шундый да хатта ди мөнәсәбәтләр анда ди, төрле ди. Әнә инде алыгыз шул теге Филадельфия дигән хатта аларның онтып торам әле ничек Филадельфия штатымы, шәһәр онтым инде. Кирәкмәгәндә искә төшә ул. Шуны гел күп төшерделәр видеолар хатта. Анда ди булай урамда барып шулай төшергә булмый ди. Менә мин мәсәлән тараканны төшерәм. Шул кебек алай ярамый ди, ул сине килеп алар ди. Бернәрсә этлек эшли ала хатта сиңа ди. Шуңа күрә алар ни ди? Машинадан тик эштән генә яшерен генә аларны төшерәләр. Алар шул теге ниләр кешене ахмак кыла бит. Шундый төрле ниләр әйберләр үлбәс инде кешене акылдан шаштыра. Шундый әйберләр
кадап үзен укол итеп, нитеп, хатта шулай шуны кулланып битеп баралар. Чөнки анда демпинг ясаган, арзан гына шундыйны чыгара башлаганнар хатта урамда бәйләнеп, ал дип, хатта шулай бәйләнеп торалар кешегә хатта шулай. Ничә кеше барып инде видеоларда хатта төшергән иде аны. Шуны мен кызыксынып карадым инде, ничек икән кеше, ничек мәйтәм, нәрсә ашыйлар, нәрсә. Шунда килеп торалар хатта. Элек ул безгә бер төрле матурлап күрсәтәләр хатта. Әле вакытында исәдер, әле СССР шырында берсе шуннан эшсез кеше хатта Мәскәүгә чакырдылар, ул килде. Ул безнең идеологик сугышта төрле ысуллар кулланып, аларның хөкүмәте, безнең хөкүмәте. Шуннан әйттем бит хатта. Идеологик сугыш бераз сүрелде. Алар инде элек менә хатта шул Швеция, Финляндия, алар СССРга карап, социалистик иленә карап, шунда теге льготамы нәрсә дип әйтергә, тормышны яхшырттылар, чөнки алар шуңа карап менә әйтәләр, шведский социализмы дип әйтәләр, хатта шулай әйтәләр. Кеше өчен тырыша башлаганнар бераз. Элек байлар әзрәк кымсызлыгын әзрәк шикләндергәннәр хатта. Монда да мәсәлән алар бераз СССР белән ярышканда үзләрен яхшы яктан күрсәтәбез дип хатта шулай гел тырышканнар. Инде хәзер инде андый идеология көрәше алай түгел, чөнки бездән коммунистик идеология түгел. Аңладыгыз инде. Икенчедән хатта инде тагы бер нәрсә бар әйтәсе килә. Ул эшсезлек күбәеп тора хатта. Анда инде кешеләр шул теге ни оештыралар да. Кытайда әйттем инде төрле илләрдә оештырып, җитештерү, анауны ясау, теге электроника җиһазлар, төрле электроник әйберләрен ясау, оештырып инде шул төрле нәрсә ясап, шул ясатып, эшләтеп кешене бераз акча түләп, шуңа күрә алар котырып китте, арзан электроника. Америка Кушма Штатларында кеше җитми, алар шулай элеккечә шулай әйтсә, анда һәр кешегә эшләгәнгә түләргә кирәк күбрәк акча, анарга чөнки торырга кирәк акча, тукланырга кирәк, социаль төрле аның нужалары инде кирәк нәрсәләр социаль ягыннан. Бу чит якта тора ул нидә. Әле бит сөйләдем бер видеода хатта, кино карагансыз әле 12 друзей Оушена дигән шунда хатта сөйләдем бит ни кайда әле Колумбия, әле юк Мексикада хатта алар эшләмиләр, забастовка игълан иткәннәр. 150 ме күпме әллә 15 мең әллә белмим инде доллар таләп итәләр. Бу әйтә һәр кайсынамы юк һәммәсенә чөнки алар айына шул 100 долларга риза бул эшләп торалар Менә шундый бар. Алар Мексикадан хатта инде үзләренә акча таба алмыйчы, шуннан котырып электи Трамп вакытында алай булмаган хәлди, хәзер Байден вакытында бигрәк шул ни. Шуңа күрә аларда инде Конгресста да кабул иттеләр бер канунны, шунда токтатырга шиктә шунда инде ничек инде оештырырга шу нәрсә дип әйтәләр бездә, дивар икән татарча. Төркчә дувар, татарча дивар, стенаны хатта дивар дип менә ятлап алагыз. Шул дивар төзергә, ягъни халык шунда килеп йөрмәсен дип. Бик күп анда бик халык Алар теге криминал ни нәрсәне тормышны бузалар. Криминал инде обстановка күрсә инде белмим ничек бездә әйтергә шартларны хатта бузалар бик күп килеп тагы нәрсә әйтәләр Мин сезгә инде кемдер әйттер, менә шуны бик ничек инде аз гына сөйләде алар тормышы. Аларны теләсәгез үзегез интернетка кирип тыңлый аласыз урыс телендә. Мин аларга анализ дип уйлаганым. Кулдан килсә анализ ясарга хатта мәсәлән. Шуны мәсәлән тормышларын анализын. Менә без мәсәлән шунда тора алабызмы? Бу шартлар безгә килешәме? Мин мәсәлән 1-2 ай дәверендә, 3 ай дәверендә тик турып, карап, эшләп, бернәдә эшләп, гади эш булса да, мәсәлән, шундый авыр эш түгел инде, гади эшләр. Анда мин мәсәлән караштырып, кызыксынып,
күп мәгълүмат алып, алар белән сөйләшеп, әңгәмәләшеп, билем дә алыр идем. Хатта икенчедән менә үземә фикерләр туур иде менән күреп. Хатта ул бит мәсәлән бер вакытта булалар теге дальнобойщик ди, машина, йөкле машинаны йөртәләр еракка. Анда бәхетле кеше кебек имеш яхшы түлиләр ди, хатта шулай ди. Карап торам, аны сөйлиләр. Инде андый мәсәлән атнасына бер көн бирәләр диме? Ял көн ди, аны да ярты көн син ди йоклап ятасың. Хәл җыеп ди, хатта ди, син аны кайткач әле товарны ди ничек инде бушатырга кирәк ди, шул ярты көн үтә ди. Шуңа күрә 2 атнага сиңа бирәләр 2 көн. Анында ди бер көне ни барысы ди, шун торасың шунда ди. Син хатын алып ул тәэмин итәсең, әмма хатын ди ирсез ди, анда ди кутырып китә, хатта ул ди сине көтә ди. Инде ди диванага әйләнеп бетә, кутырынып китә, хатта чөнки син анда ди анарга ди акча тәэмин итсәң дә, әмма ни тормыш якыннан игътибар да юк. Шуңа күрә алар ачу килә ди, син гел эштән башың чыкмый ди, хатта арып бетәсең ди, шулай ди. Алар да хезмәт хакы имеш түбәнрәк булды, чөнки беләсез бит, ул менә рынок труда дип атыйлар. Эш базарымы дип, инде хезмәт базарымы дип атаса була татарча. Анда мәсәлән теләүче эшли торган, эшкә кертергән теләчәкләр күп булса, алар бәясен төшерә, инде хезмәт хакын төшерә. Шунда инде нужа күргән кеше килә дә, нитә безнең мәсәлән монда торалар, алар тегеләй булай ничектер урын табып, хатта менә салымда түләми кеше алдап хөкүмәтне тегеләй ялган иде. Анда салым ягыннан каты, анда хатта төрле тәләпләр, анда шаяртып булмый хөкүмәт белән, анда тикшерү, әнә шул мәсәлән Көнбатыш Европаны алыгыз, хатта анда теге танылган артистлар, алар Депардье вакытында ник ул беләсезме, килде мәсәлән ага Рәсәй гражданлык кабул итте, анага хатта Саранскта фатир бирделәр, Грозныйда бирделәр. Ул Франциядә ди салымлар, ягъни налог 95-ка хәтле килеп тора ди проценты. Шуңа күрә ул теге шәрәпләр җитештереп, шулардан түлисе килми, саран булганга күрә ул шулай килгән имеш Рәсәй гражданлык алып шулай. Шунысы ул инде 13% түли дә, кайсы илнең гражданы шунага 13% түли дә котыла, хатта ул. Тегендә Франциядә ул теге нигә гарәп илләреннән, төрле илләрдән күп халык килгән ди, зур гаиләләр, үрчәгән балалары күп ди. Ана Британияда, хатта Лондон янында гына минем абыем Одессада лисәнес, Аллага шөкер, шуның кызы шул хатта Индира дигән шәһәрнедән бер 45 чакрымда тора ди, авылда ди, ул сөйли. Анда ди бездә ди менә әллә ни ди лобби барманда ди, безнең ди җитәкчеләр арасында ди, парламентта ди, аларга ди шул теге 10 бала табалар да, шунда гарәп илләреннән килгән кешеләргә, Африкадан килгән, аларга төрле пособие түләп торалар, алар эшләми ди, җинаять кыла хатта ди. Без ди тырышып эшлибез ди. Ул мәсәлән ул вакытында ул Одессада ни нәрсә дип Медин дип атыйлар, медицинский институт дип, шуны тамамлаган, хатта кандидат медицинских наук, малайда хәзер кандидат булды, Андрей дигән хатта. Эш юк ди, анда да яңадан укырга кирәк, эшкә кирәк, юнәп тә түләмиләр хатта ди. Ул инде вакыт шул иреннән аешкан, ул теге мин аны 88 ел барган идем Одессага. Анда ул яңа гына кияүгә чыккан иде, 25 яшендә. Шунда бик чибәр генә үзе, ул теге егет вакытта теге антенналар ясап биргән, шуңа танышкан да, кияүгә чыккан иде, бала тапкан анардан хатта. Бара-бара 90 елларда бит юнәп түләмәделәр. Шунда инде безнең җиңги дә аны шокылаган, теге тещысы инде кем акча тапмый дип, ахырда моны айырганнар. Анда яратмыйлар кеше акча алса. Хатта анда да шулай. Аларда мода дик яхшы яшәргә хатта. Менә ата-анадан суралар, дөнья калдырган абыем ковидтан шул сөйлидер. Безнең якта, шушы якта Одессада дилде, ата-аналарын үзе картайганчы ди, үзләре картайганчы ата-анасын имеп яталар хатта. Менә чәчләре агарганчы үзләреннән ди. Алар ди ата-анасын өлкәнрәк ата-анасын имеп яталар хатта ди. Шундый аларда тормыш ди.
тырышалар авылда да, үйләрендә матур пөхтә, мәсәлән, төрле матурлык инде анда, хатта авылда. Шул тырышып эшләр. Алар шул менә кияү бу нәрсә дип урысча әйтмешле, неудачник дип атыйлар бит. Шул мәсәлән кияү инде ошамаган аларга, аерганнар кызын. Шунда Британияда турып, хатта бөтен нәрсә кыйммәт дип зарланып ята. Менә шулай ул. Шул Франция мәсәлән, та кайда әле берсе мин Казанда Испаниядән килгән дә урысча сөйләшә яхшы гына. Мин китеп барам, ул теге Казанда бит 2 тимер юл вокзалы, шунда берсенә китеп барам. Ул мен сөйләштек, ул әйтә, сездә әле монда яхшы ди, Казанда, бездә ди Испаниядә кризис дип, шулай дип зарланып нәрсәдер ниткәни. Безнең халык шунда бара, чөнки салкын бит. Менә кыш монда җәй бер елына 3 аймы кеше төсле яшли дә. Соңдан инде салкын, җил, теге бу күрми рәхәтләнеп, кояш та күрми, диңгез дә күрми. Шуңа күрә алар инде шунда качалар, шул якта торабыз хатта дип, шунда барып эшләгән булалар, эш табалар, шунда бик күп үз телендә сөйләшәләр, анда кысмыйлар, кычкырмыйлар. Испаниядә, якайда безнең телдә сөйләшегез, безнең телдә сөйләшегез дип, бердә кычкырмыйлар аларга. Шул Төркияне ал, мәсәлән, Аланиядәме шәһәрдә, хатта Махмутлар дигән районда урыслар бик күп тора ди, анда һәммәсе төрк телен белми, үз телендә сөйләшә. Берсе дә кычкырмый аларга, төркчә сөйләш дип. Менә шулай. Менә шул әйтәсем килә. Ул бер яктан ирек, ул Төркияне алсак инде аерым сөйләргә буланы. Аны инде каты инде рәвештә ярсамый, чөнки алар без тугандаш халык булганга күрә, аларга инде танкыйтьләсәң дә йомшак рәвештә кирәк. Шунда да хатта хәзер кырысланып китте ди, шартлады ди, хатта ди. Алар теге кемдер $200,000 түләп фатир алса да ди, вид на жительство дип атыйлар, аны да хатта шунардан мәхрүм итәләр, шулай дип, аны аерым сөйләрбез, Алла бирсә. Сезгә кызык булса, ул да бик ни. Анда бәяләр кутырып бара ди, хатта кибетләрдә, хатта язмыйлар да бәяне яңады ди, көннә ничә тапкыр, 3 тапкыр ди, бәяне хакын язып алыштырып торалар, хатта ди, шулай кутырып тора. Иттә менә 3 тапкыр бәя кутырды, тагы нәрсә ризыклар. Инде инфляция тормышны кагылса, аларның ничек инде күңеленә, җанына кагылмады, чөнки алар ачык күңелле, шуңа карамастан төрк кардәшләребез һәр чакта да карашлары якын, бигрәк тә аларның телендә сөйләшсә, тугандаш халык булса, мусулман булса, бигрәк тә төрки халык булса, алар телендә сөйләшсә, алар инде сине шатланып, менә урамда 2 квартал сине узатып баралар, син сорасаң, юлны хатта 2 квартал узатып бара, синаңа Аллаһ разы булсын дисәң, ул шатланып китә, әйтерсең, син аңа яхшылык эшләде. Уларга эшләмә, ул сиңа эшләмәде, мәсәлән. Шулай хөрмәт итәләр. Мин әле узган елны Казакстанда шул теге адашып бирдем дә, кая билет алырга касса эзләдем, бер якта юк, урамда язылмаган. Бер казак халкы чырый, каршыма сорыйм, алар миңа фәлән шул якта дип күрсәтәләр. Мин барам, таба алмыйм. Ахырында ачуым килгәч, бер казак кардәшебезгә әйткәнем, менә мен әйтәм, Төркиядә шулай. Ул тотты да 2 булдымы квартал, юкмы, мине озатып тавып бирде. Мен әйтәм, рәхмәт, менә син дә кардәш инде туган булдың инде, туган кебек. Миңа мөнәсәбәтең рәхмәт, менә шулай дип ул шатланды инде хатта. Кунак Аллаһ Тәгалә тарафыннан ди ул, кунак. Шунда торган кеше инде икенче әле теге таҗикларда, мин базарда әйтәм, сездә менә кунак тора, ничә көн син аны соңдан буламы торга? Торасың дип теләсәң ди, әмма синең үзеңнеке була, үзеңнеке свой ди. Свой дип алар йомшак рәвештә әйтәләр инде. Андай сиңа инде бераз инде кырысланып, таләпләрдә кырыслана, чөнки свой дигәч инде үзләре булгач инде, шулар арасында син әйткәч. Син кунак шагында алар сиңа инде ачык карап, йомшак кына әйткәләр дә, кат әйтмиләр, хатта кунакка. Әле мин вакытында бер шәһәрдән, бер авыл шәһәр, кичкенә шәһәр, Хуҗаннан шәһәргә, бүтән шәһәргә барыйм дигәнем, нәрсә карам, машинамы, нәрсәме, автобусым, берсе килде, такси сайдап барам. Мин мазаклап Татарстанда әйттем, менә шунда миңа кир. Ул ничектер йомшак рәвештә әйтте, җавап бирде, хатта мен әйтәм, ничек сөйли беләләр. Шул йомшак, безнең җәмәгать, безнең татар халкыбыз революция кадәр шундый йомшак рәвештә сөйләшкән кешеләр белән. Рәнҗитмәгән, ниндидер оста булган ул, татар тел белән кешене йомшак кына сөйләшеп, үзенең уңышларына ирешкән, байыган
хезмәт дөнья күргән. Хәзер никтер менә кайдан татар халкыбыз үрнәк ала, я аракка башын салып, я сүгенеп, я нәрсә берсен рәнҗитеп, үзеннәлекеме куеп, нәрсәме хатта кешегә санамыйча шулай. Ул бит урыс халкына әйтә, ласковый теля двух маток сосет. Йомшак рәвештә кеше сораса, анарга хатта 2 өлеш килеп төшә ул теге. Кеше ул каты сөйләшә, ләкин булып аны хатта саңга да сукмыйлар. Шул кебек йомшак сөйләсәң, берде кемдер шаярта, йомшак титәлә сорады, әмма кулында пистолет тотты. Шулай да шаяртып әйтәләр. Монда кирәкми инде синең телең, әле теге әйткәннәр элек, усал тел ди, пистолеттан да куркынычрак ди. Шул кебек телнең кешесе тел. Ул бик оста кешенең нидә теле, ул кешедә бик шундый яхшы үзе корал инде. Бик яхшы корал. Тел белән әйтсә хатта акыллы гына сөйләшсәң. Җәмәгать менә шул менә мин сезгә менә агач күрсәтәм. Мин Одессада йөргән чакта кызык агачларны күргәнем, анда хатта нәрсә дип әйтәләр, ләк-ләкме дип әйтәләрме, лайсны. Шулның оясы хатта әйтерсең үзе тире хатта юк, ул ясалмай икән. Бездә дә була шулай, мәсәлән, матур агачка бер нәрсә әйтеп куярга. Ачуланырсыз инде, күп вакыт алды дип. Мин аны менә кызыксынсагыз, тагы искә төшеп бер нәрсәсе яңадан сезгә видео ясармын инде. Хәзергә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз. Бигрәк тә мин менә безне тыңлаган, татар телендә тыңлаган, менә шул татар телен саклап калган, турыдан-туры әйтәм, татар телен саклап калган миндән менә татар теле мәсәлән. Миндә ул казак халкыбыз, казак кардәшләребез, үзбәк кардәшләребезгә аркасында, чөнки алар мин вакытында татар телендә карамый халык дип урыс теленә күчкән идем. Алар миңа әйт инде зинһар татарча һәммәсен аңлыйбыз дип, шулай миңа комментарийлар яза башлагач, мин аны татар теленә күчтем. Шуңа күрә инде әгәр дә халык аз караса, минем хезмәтем берегә дә кирәкми икән дип, мин бәлки урыс теленә күчермен. Әйтәсем килә, аз кеше караса да, мәсәлән 10 кеше, шуларның 10 кешесе бер 8 кеше лайк куеп, анын хатта бер 5-6 кеше, 4 кешесе лайк комментарий язса, мине хуплап, мин инде канатланып, хатта риза тагы бушлай сезгә эшләргә. Чөнки мин аны тема алалам. Мин теләсәм, миңа карау, просмотрлар күп кирәк булса, тагы нәрсә кирәк булса, подпискам нәрсә дип атыйлар аны, хатта язылу, абуне. Мин мәсәлән анекдотларны сөйлим, миндә бик күп анекдотлар бар. Анда хатта 94 мең абунәче, подписчиклар дип язылган кешеләр, хатта аларда YouTube'та анекдот сөйлиләр дә торалар. Бер нәрсә алдына җавап та бирмиләр, анекдот сөйлиләр дә. Анда хатта карыйсың 200 мең кеше караган, 300 мең кеше караган, ни барысы бер 4 мең лайк куйганнар. Шунда кешегә ошаган, калганнар ошамаган, шунда да аны карамастан барыбер күп кеше карый. Монда син инде телеңне кыртып, телеңне ватып тырышасың инде. Менә шундый халкыбыз. Кем белгән, менә шул Казакстаннан, Үзбекстаннан кардәшләребез хатта хуплап миңа шул кыш кыдрат биреп, җылы сүзләр языр инде бит. Яри шулар бар, дөньяда туганнар бар, туган халыкларыбыз бар. Шунарга шатланып яшәргә кирәк, татар халкы гына, безнең халкыбызга. Чөнки кая барса да ул якын тел аларның безгә караганда. Динебез бер, телебез бер. Шунарга шатланып, бер авыр хәл булса, шунда барып кеше тора ала. Анда татарлар бар, хатта алар татарларны белә, алар гел алар хакында яхшы, аларга яхшы бәя бирәләр. Мин Таҗикстанда булдым, хатта хуҗанталар әйттеләр миңа, яз көнне татар хатыннары яшелчәләр үстереп, шундый тырышалар татар халкы дип, шулай бик мактадылар. Аны бик теге мин шул танкыйтьләмичә гел мактап торсам халкыбызны, әле халкым әйтим бар, бик артык мактаган кыз ди, кәләш ди, туйда усырган ди. Шул кебек мактарга да артык ярамый. Андагы халкыбыз үзен йөзенә кызыл китермичә тырыша. Безнең монда халык инде икенче кайсы вакытта. Шуны мине бурчый. Ан турында да артык аерым сөйләрбез, Алла бирсә. Хәзер менә тагы шул кызык булса, шул чит илдә тормыш хакында яңа чыгарышларда бәлки тагы сөйләшербез. Анда миңа тагы бер кызык мизгелләрне мин сезгә табырмын да, шул хакта сөйләшербез.
Фикерләрегез булса, уртаклашыгыз. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Түземлек өчен сезгә бик тә зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә ярдәмегездән калдырмасын. Менә йомга көн бетмәде, шуңа күрә кабул булыр әле теләчәгебез. Исән сау торыгыз.